Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе. Бүгенге кунакларыбыз Әлфия Авзалова мирасын саклау һәм үстерү фонды җитәкчесе Зөлфия Нигъмәтҗанова Авзалова һәм Туган авылы милли туристик үзәген гамәлгә куючы Добро рядом фонды директоры Радик Абдрахманов. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Hayırlı kız Zülfiye Hanım. Hayırlı kız Radika Efendi. Мың патша бекесі деп аталған Әлфия апабызны ұзатқанға да 4 yıl вақыт өтіп кеткен екен енді ме? Сағынабыз әлбәтте, юқсынабыз, һәм аны истәлеген мәңгіләштіру үшін шараларда көреміз. Мәгълүм болғанша бүгін телевизор караучыларыбыз да біле о хакта. Менә сіз чираттагысын башлап җибәргәнсез. Бу шара турында әйтегез әле телевизор караучыларга. Менә хәзер сөйлим сезгә. Без Радик Мөхәррәмович белән яхшы дуслар һәм ничектер сөйләшеп утырганда шундый фикергә икебез дә килдек. Радик әйтә, әйдә ди Әлфия апага берәр нинди пространство, музейное пространство дип инде аталга. Без ясыйбыз бергә ясыйк әле ди. Синең ди күлмәкләрең әниеңнең бар ди. Аның теге микрофоннары, ул нәрсә белән бергә жүргән гастрольләргә чемоданнары бар. Бөтен әйбер бар. Ул Радик әфәнде әйтә, ул бит кешегә бик кызык була. Нишләп дисәгез? Туган авылым, әни бит күп игътибар бирде шул туган авылым. Җырда исегездәме? Авыл баласы, әйме? Авыл баласы. Авыл баласы, Ул мөхитне булдырасыгыз килде. Авыл мөхитен һәм авылдан чыккан асыл җырчыбыз Әлфия апаны, әйме? Дөрес. Ул бер бүлмә булачакмы, ул нинди бер музей комплексы мол ничек була ул? Беләсезме, ул бер бүлмә була шулай бит. Күз алдына үсә иде. Biz karadok, bütün yerde karadok muzeylarını, bulganı da, opet bizde zor opet yasadık, big matur muzeyini yasadık, spesialistini şakırdık, dizayner şakırdık. Скульпторны да шакырдык. Барысына тиешінше булага тиешле буладыгыз. Үзешчәнгә булмаса, шын музей булсын дип әйттегез. Шын музей, ул музей гына түгел, шулай бит Радик Мөхәррәмович. Без аның белән бик зур команда ясады ул музейны. Бик дружный, зур команда. Без яратып ясадык аны. Шундай. Күңелгә шарлык булсын дип әйттегез. Чөнки кешегә шатыр өчен башта үзеңә шарга тиеш була. Һәм без анда сер булмаса нәрсәләр күрергә җыенабыз, әле ачылмаган музей турында сүз барганда. Анда инде Алла боерган булса, менә мин инде алдан әйтеп куйдым, әнинең сәхнә күлмәкләре, әнинең афишалары Килгез карарсыз. Килгәч үзегез күрерсез. Күрерсез үзегез. Аның җырларын ишетү мөмкинлеге булачактыр инде. Чөнки ул билдә теге музей булса да, аның тавышын сагынган кешеләр, аны сагынган кешеләр керәчәкләр бит инде. Әлбәттә. Туристлар да керәләр. Һәм нәрсәдер үзе дә китергә тиеш ул үзе белән моны яткар итеп. Күрсәтәбез, безнең традицияләрне күрсәтәбез туристларга да. Анарсын татар йолдызлар безгә киләләр. Иҗади кишләр. Иҗади кишләр манда ясыйбыз без. Атна сайын ясыйбыз иҗади кишләрне, татар йолдызлар анда җыелалар. Анда җырлыйлар. Тагын әйтеп киттек әле балачак фестивале булды Туган авылымда. Беренче халыкара фестивале балачак исемле һәм менә Радик Мөхәррәмович мине дә чакырды. Әйдә Зөлфия апа жюрига, синең опытың бар. Әйдә бергә эшлик дип, шундый матур балалар өчен шундый матур фестиваль булды. Һәм шул балаларны, Туган авылымдагы балаларны кайсы бер кем беренче урыннар, гран-призерлар булды анда, шуларны чакырабыз икенче турга фестивальне. Безнең халыкара фестиваль. Гала-финал була. Була гала-финал. Татарча җырлыйлар балалар. Татар йолдызлар, алар наставниклар булалар. Анарсын клип ясыйбыз без, анарсын конкурсларны ясыйбыз, анарсын алар контракт туган авылым белән
язабыз. Анда алар туган аламда җырлыйлар. Сәнгатькә битараф булмауы сезгә бик зур рәхмәт дип әйтәсе килә. Чөнки бөтен җитәкчеләребездә дә шундай мөнәсәбәт булса, әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә, мәдәниятебезгә безнең тормышыбыз бөтенләй икенче төсмер алыр дип уйлыйм. Бик дөрес әйтәсез. Һәм соңгысы булмасын иде мондай чараларда. Амин, шулай булсын, соңгысы булмый дип ышанам. Субханалла, шундый хуҗалар дип әйтим, шундый зур хезмәт эшли торган халык өчен, балалар өчен радик андый кешеләр булганда, мин ышанам, бөтен чаралар булырга тиеш. Сез дөрес әйттегез. Поддержка дигән әйбер булмаса, бик авыр. Дөрес. Мин, беләсезме, менә шушы музейны эшләгәндә, ярый, минем дә опытым булды инде. Радикта бик күп җирләргә, чит илләрдә карады, музейларны мин дә Америкада, тегендә, монда, әлбәттә, менә сез әйттегез шундый яхшы фикерне, җырлар була. Анда әнинең мониторда әнинең концертын куябыз. Тагын без әйтмәдек, самый главный әни әйтмешли, самый главный бер фикерне безнең бар бер әни бик тәмле пәрәмәч пешерүче. Вот пәрәмәч. Пәрәмәч булганда. Радик белән без уйладык и ничек әйтим? Ышанабыз шушы Әлфия Авзалованың пәрәмәче обязательно кіріп китә менюга. Әлфия апаның рухы шат булсын, сөйлеп ятсын, күрсен, біз аны сағынғанны білсен, біз аны һәр хәрәкәтен, тормыштагы һәр мәшәкатен тыйып яшәгәнне сизсен, һәм аны искә алучылар күп икәнен белсен. Амин. Сезнең эшегез җырлап барсын, Әлфия апаның җырлары шикелле. Амин, амин. Һәм андый кешеләр күбрәк булсын иде тормышта. Иншаллах, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Шуңа килүегезгә рәхмәт. Рәхмәт бик зур.